нәрселер ярдәм иткәнде моңа хәтле гүләвекле язылар бездән башка ничек үткәнде әй җир шары biraz әкрен әйлән yazgı quyosh seni de aşıqman vaqtlarını tizginlisi kile şoşı məxəbbətin qaqında Самат, сен бүтінлей екінші жақта тұрасың түгіл ме? Менің сіздің яқта ішім бар. Күн сайын ма? Шундый, бітмей тұрған іш. Айсын іші қарап қалды. Ау мені қызықсындырмай. Кім қызықсындыра? Сір болмаса айт. Ондай нұрда қарап қалды. Шулай ма? Мен көрмеді. Дилбәр, неге сен менен күлесің? Өзің де білесің бит. Сенің ойларыңны қойын білемеді, мен Самат. Сезмейсің дәме? Дәрсін, мен бит көрәзәші түгіл. Ұзын сөздің қысқасы. Бәр. Самат, нәрсе бұл? Самат! Тек-тейін демейді. Сүзбей таумағаш піштелен бұғасын шу. Сен өзіңе іш тапқансың екен. Тұрағыз әлі, иптәш почтальон. Менің қатныда адресатына елді тапшырмасыз мекен? Нұр, сен бүгінге қайнамын. Саңырақ. Қарарбыз, кім кімні қайнар. Нәрсе болды? Нәрсе болсын енді? Шулық. Сен де жіберген болдың. Қаралы ашуымды кетірмәлі. Мен бит. Нәрсе мен бит? Мәме оз болып жүресің шында. Сен менің яндағына герой. Неге әнә Саматқа менлігіңді көрсетмәдің? Вақыты жетмеген. Вақыты жетмеген. Соң болып қоймасын.
Yuqar әле аңламыйм, нәрсә син миңа бәйләнәсең? Бар әле, кит әле, бар үзе унан бул әле зинһар. Була алмыйм шул. Безнең юллар бер тирәдәрәк йөри. Аерым йөрсәк, яхшырак булыр. Кем өчен яхшырак? Барыбыз өчен дә. Илнур. Аңна. Безнең максатлар бер. Самат белән Дилбәр. Алай икән, әнә китте, бар, куыпты, бар. Алай җиңел булса, әллә качан тоткан булырдым да. Бәхет өчен көрәшергә кирәк. Мин көрәшәм. Бергә? Яхшырак булыр. Ярай. Нәрсә? Кире яктан кайтасың. Мәктәбегезне пешерделәрме әллә? Yok iş var idi. Нинди бетмәгән эш инде ул, а? Dövati. Sıra olmadı. Ашарга әзер. Бар, шерде. Тыныч кына утырып аша. Hoşçası kelme. Кем өчен әзерлимсең мин аны? Sen özün de hoşçısın bir tane. Моннан соң үзең әзерләрсең, яме? Benim pişirgen rızıkla reti bulmaz. Өйрәнерсең? Dilber, bu xatni o'qi da yirtib tashla. Balki o'qimishi da yirtib tashlarsın. Sen xat yozam deb elani sharaftar bitirdim. Aziz so'zning qisqasi shu. Mening bilan bu birinchi topqir. Narsa deb aytarga da bilmayman. Shunga ko'ra yozam. Sen mening uyvarimni bilab olding. Gal seni o'ylayman. Ko'rasim kelib tura. So'zlar hazırlayım, tik ko'rsam qo'shib qolaman. Yuragim shigarday bo'lib tiba boshlaydi. Elimdan g'ibrimda birinchi topqir shi'r yozdim. Ko'zlaringga qarab aytar edim. Ko'nglimdagi nosor turunda. Anlarsыңмы, әлі күләрсіңмі? Бар язмышым сенің қолыңда. Таңнар атса, нурларында сені көрем. Ай қызында сеңа теңлеммен. Төшірсің бір жерге нур индіріп, білем, хаяланам ғана бұғай мен. Жауап күтіп Самат. Дәвәти, бір әрбеге иленіп жибәрсәң, ә? Қармыша қазір егіріп келеді. Син нәрсә? Хатын кыз ашарга пешерү өчен генә яратылган дип уйлыйсыңмы ни? А? Бу үзеңә авырдыр дип әйтүем. Аналары ил кеше пешергәнне үзең беләсең шин. Атгәүр, а? Ни сөйли? Үзе мин пешергәнне сыптыра. Ират барысын да белергә тиеш. Шуның өчен дә ул ират. Беләбез инде. Ир кешегә 70 төрле һөнәр дә аз. Аз шул аз. Менә син Казаннан минем яңа кайтканчы нәрсә белә идең, а? Дәвәти, син бигрәк инде. Син нәрсә Казанда шундый булдыксыз кешеләр яшимени? Булдыксыз түгел, әзергә бәзерләр. Цивилизация. Кем эшләгән соң аны? Сез, Дәвәти, сез. Без шул менә без. Дәвәти, син Казанда да инде шунда аудан күчеп килгән халык яши. Соң менә шул каян чыкканнарын онытмасыннар иде. Әйтермен, онытмаслар. Ярый, телеңә салынып утырма. Эшләр көтә. Аңладым, юкка чыга. Бар. Дәвәти, әйдә бергә утырып ашыйк әле. Синсез күңелсез ату. Михаил, давай.
Айттырдың. Аллаға шүкір қызым. Дилбер, не? Сұрау олар соңынан ошисың келе оштан өлем қазір. Қыр кәжесі кебек шауып йөрмиләр аны. Дәвәни, сенің кебек менә әби булгач өйдә генә отырырмын. Бирсен Ходай. Үсеп буйга җиттең инде, субханалла. Әниең генә күрә алмый калды. Ул да шулай. Кояш кебек балкып кайтып керер иде. Ходай Тәгалә гомерен кыскайтты шул. Дәвәни, миндә юксынаманым. Тик үзең әйтәсең бит. Үлгән артыннан үлеп булмый диеп. Яшәргә кирәк. Менә хәзрәти кайтыр. Әле безнең аш та әзер түгелдер. Пешеп чыкты. Бүген бит син иртәрәк кайттың. Ә безнең бер дәрс булмады, Дәвәни. Нәрсәдер әйтмәкче идем. Кызым, урманга барып киләсе иде. Тагын үлән җыябыз миндә. Җыябыз, кызым. Үләнне аны вакытында җыйсаң, менә дигән дару. 100 сырхауга шифа. Кызым, бу нинди кагаз? Дәвәни. Мине кул, Дәвәни. Андый әйберләрне ташлап йөрмиләр. Дәвәни, әти кайтты. Бик әйбәт. Ашым да әзер. Аллаһка шөкер. Ya kızım, okullara nişe barasın? Evet, әти. Нәрсе, heybet güne o ne? Yarar yaxşı. Hey kızım. İmtihanlar kaçan başlana? Mine bu iş bilen, kızım senin turda oylagan da yok. Әти, мин балашыга түгел инде. Өйрәнәм. Şanam ben sana kızım, şanam. Ялы биткән син инде эшләре. İşte bu yalasını diyor. Булдымы? Balda rahmet kızım. Нәрсе kızım? Anda aş әзердер бит инде. Аш, әзер. Дәвәни инде күптән пешереп куйган. Шулай mı? Sana idealaysa, kireriz. Кузгалып киткәчтә куалама малкайны. Ул сиңа матаең түгел, тере җан икәнен онытма. Малның йөрәк сулышын тыңлый белергә кирәк.
Ат ул акыллы хайван, барысын да аңлый, тыя. Кайбер әүләр кебек түгел, әйеме? Аның үз җаеннан төшкәнен көтсәң, ярыш битеп тә китә, дәвәти. Башыңда миң битеп китәр, Алла бәндәсе. Ат белән бер бүтән булырга кирәк. Ничек? Ничекне алга куеп. Әйеме? Ай, бу яшьләр. Сезгә хәзер үк булсын, а? Көтәргә ярамый. Сабыр булырга кирәк. Сабыр булсаң аңларсың. Беләм, дәвәти. Сабыр отның төбе сара отын. Сабан туя күпме генә вакыт калып бара. Син ниндидер аңлашу турында сөйләнәсең, ә? Нәрсә кылынасың инде, дәвәни? Мин эшли алмыйммыни? Сиңа да эш җитәрлек. Әнә бакчаны карыйсы бар, кызым. Зарланмый бит әле, дәвәни. Кара әле, дәвәни. Әти киенеп ясанып кая китте ул? Төгәл генә әйтмәде. Кайткач сөйләр әле. Әти гел шулай инде. Әнә, кара әле атыңа. Карадым. Шуннан Я, нәрсә көтә ул? нәрсә көтәчәсе киләдер. Синең ишәсең килә, анысы дөрес, ат. Беләмәл, дәвәти, ә? Каян белим, сылу көтәдер. Сылы. Син үзең сылы. Наз, иркәләү, бактау сүзе көтә ул чабып килгән ат. Шуны аңла. Ярар, әйдә. Кайтыйк. Бәлки тагы, дәвәти, ә? Юк, җитәр. Әйдә. Әйдә, кызым. Утырып ял итеп алыйк. Үсеп буйга җиттең, һаман ялан аяк йөрисең. Кайчанга хәтле шулай йөрерсең икән, а? Дәвәни, әмма син беләсеңме? Күпме энергия алам мин. Салкын тидерсәң. Дәвәни, салкын җирнең җылысын тоям мин. Дәвәни, тукта кызым. Тыңлыйк әле. Ашып куйдым менә Коръән. Укы ихлас белән һәрдәм. Табарсың дәртеңә дарман. Укы иртә кичен Коръән. Жаныңны паклыйм дисәң, йөзеңне аклыйм дисәң, үзеңне саклыйм дисәң, укы иртән кичен Коръән. Үзеңне саклыйм дисәң, укы иртән кичен Коръән. Рәхмәт, кызым. Әйдә. Тегендә аскарак төшик әле.
Нише, әти белән ничек яшәделәр? Бик әйбәт яшәделәр. Авылда аларга сокланмаган кеше юк иде. Әниең бик матур җырлый иде. Син дә бик матур җырлыйсың бит, дәвәне. Менә миңа да әйтәләр инде. Бигрәк моңлы бала инде бу диләр. Димәк, бу моңның яртысы синнән, ә яртысы әниемнән күчкән. Әтиең дә төшеп калганнардан түгел иде. Ха, минем әти шул. Бик матур парлар иде шул. Күз дә тигәндер инде. Әниең бөтен яктан уңган килен булды. Дәвәне, менә алар яратышып өйләнделәрме? Яратышып. Әтиең әниең янына көн дә барып җирде. Кар димәде, яңгыр димәде, таш яуса да барган булыр иде. Шуннан мин күпме җафаланып йөрергә җыенасың, алда кайт дидем. Алып кайттымы? Кайтты. Әле дә күз алдымда. Әниең ишек төбенә баскан, башын игән дә тик тора. Әтиең, менә син сорадың, алып кайттым диде, теләсәң нишләт ди. Син нәрсә дидең? Нәрсә дисең инде ул вакытта? Яшьләр үзләре килешкән. Балам, үзең теләп килдеңме дидем. Әниең әкертен генә, ди. Алайса нигә анда торасың? Түргә уз, дидем. Менә шулай яшәп киттек. Кызык. Кызык. Дөнья кызыктан гына тормый икән шул. Аллаһы Тәгалә шулай кушкандыр инде. Әйдә, балам, кайтыйк. Hey kızlar, içergen su biriniz hele. Ханмалай түгелсеңдер, төштә иш. Шундыялар югары үз кызлары. Үләм дигәндә бер кашык суда бирмәсләр, а? Үлеп караганың булдым әллә Сейдәш? Senin kuldan bir kaşık su içer için ölüp karar idim ben. Өметләнмә. Өметләнмә дигән була. Кәрим дигәндә йөгрә-йөгрә ташырсың әле. Әйдә, Марфуга, кайтыйк. Буларның эшләре беткән. Sanma, civerme üzerin. Шынлап, кызларның эшләре күптер. Әле безгә сабан туйга сирге чигәсләре бар. Хәзер менә көянтә чиләкләремне куйдым да сезгә сөлгә чигергә йөгердем. Абны быйгла күрмә, Марфуга. Киттек, Марфуга. Сау бул, Марфуга. Яучылар көт. Хәзер кайтам да камыр куям. Ey Merfuga, varsan suga sileşirimiz varsın da. Ey Marfuga, barsan suga sileşir biz barasını da. Ey Marfuga, barsan suga sileşir biz barasını da. Ay atlıları, yürekinize. Sammat, kurali. Atlamıylar, yüzeler bite.
Безнең авыл кызлары бит алар. Шул Марфуганы тәк үземә каратып булмый. Булмый дигән була. Күзен алмады бүген синнән Марфугам. Чынлапмы? Чынлап инде. Авызыңны ачып торма. Сөйләшең дә исәбе юк түгел. Сез нәрсә? Дусларга хыянат итү юк. Икегезгә дә кодагына булырмын. Айса бүген тәвәккәллим. Өйләнәсеңме? Юк ла инде. Озакта бара. Безне дә йөртәле. Нәрсәгә? Без агач башына менеп сандугач булып сайрарбыз. Сандугач, әнә, булай да сайрыйм. Без кирәк вакытында гына сайрарбыз. Син сүзен бетеп туктап калсаң, без шалт! Сайрап җибәребез хәзер менә. Ә син? Сандугач сайрый дип сүзен ялгап китерсең. Кәрим, телисең агач янына качып, гармунда уйнармын. Син җырларсың. Эх, киңәш бирәс урынга дусларыннан киләләр. Кәрим, үпкәләмә инде. Киңәш бирү вакыты узган. Йөрәгеңне тыңларга кирәк. Әнә, акыллы кешенең акыллы сүз чыга. Язып куй. Менә шундый хәлләр, Әминә. Ең зур дейсең инде. Зур, Әминә, арча кырыкадәр. Хатыныңа нәрсә булды дидең әле? Озак кына икенче балага уз алмады. Ә узгач, врачлар кисәттеләр дә юк исә. Шөрегә куштылар. Ахыры яхшы булып бетмәс диделәр. Ул үз сүзле, малай табам да малай табам, имеш нәсел дәвам итәргә тиеш. Ә вакыты килеп җиткәч, көткәннән дә фаҗигалырак булып чыкты. Бала да дөньяга килә алмады. Ул да дөньядан китеп барды. Менә шул Малай идеме? малай. Табиблар карап бетермәгәндер. Юк, юк. Минем гөнаһлы буласым килми. Врачлар хәлдән килгән барсын да эшләделәр. Минем аларга үпкәм юк. Кызыңа ничә яшь? 17. Быел 11 классны бетерә. Укырга керәдер инде. Исәбе юк түгел. Минем танышларым бар. Син нәрсә инде мине? Ул әле үзе дә уйламагандыр. Аларның уйлаганын көтсәң. Эй, Әминә, анарга үзенә яшисе. Үзе нәрсә тели шулай булсын. Соңыннан үкенерлек булмасын. Менә шулай дия бала чаганы бузып бетерәләр дә инде. Минемчә, баланың киләчәге турында ата-ана уйларга тиеш. Чөнки аларда тәҗрибә күбрәк, алар бит яхшырак белә. Анысы шулай, тик. Кара, Әминә. Син үзең турында бик аз сөйлә. Нәрсәсен сөйлисең инде? Эш, бүлмә, кибет бүлмә эш. Мин авылдан икәнемне әйттем инде. Менә хәзер монда яшим. Син, Әминә, шундый чибәр. Сиңа элек тә тәкъдим ясаучылар булгандыр инде. Булды. Ник булмасын? Тик синең кебек бер күрүдә күңелгә ятканы булмады. Син бигрәк инде, Әминә. Чынлап. Конфетләрне бутырырга без бик бала чага түгел. Мен үзем дә сине күптәннән белгән кебек кабул иттем. Димәк, шулай язган. Әйдә, кузгалыйк. Әйдәсең. Самат, егетләргә хат язганым юк. Һәм ничек итеп язарга да белмим. Шулай да җавапсыз калдырмаска кирәк икәнен аңлыйм. Самат, мин дә сиңа карата битараф түгел.
Сен менің көңілім түрінде орын алдың. Біздің келешегіміз міне шушы ақ қағаз кебек. Алдағысын Ходай өзі генә белә. Ә шигырың ашады, Дилбәр. Менә шундый хәлләр, әни. Нәрсә дип әйтим, улым? Киңәшүең өчен рәхмәт. Мин яшисең яшәгән инде. Тик буйга җиткән кызың бар, аны да уйла. Шул, әни. Дилбәр укып бетергәнче, бәлки бераз сабыр итәрсең. Әни, соң булай да инде ничә ел буйдак булып йөрим. Дилбәр мәктәпне бетергәч, бер җиргә укырга китәр, я тагы кая булса да. Син дә гомерлеккә килмәгән. Соң, әни, аннан мин бөтенләй яп-ялгызым калам. Ансы шулай. Әйбәт хатынмысың? Әни, мен бит инде бала-чага түгел, аны гына беләм. Главный, авылга кайтырга риза ул, әни. Бик тиз була түгелмесең? Хатын эс киеме түгел, җәһәт кенә салып ташлап булмый. Әни, без бит инде яшь җилкенчәкләр түгел. Ул да дөнья күргән, мен дә. Әне, кызың кайтып килә. Аның белән дөрфакланма. Ул кыз бала. Ярар, әни. Әти! Исән сагына кайтып җиттеңме? Юллар оңдымы? Юллар оңды, кызым. Тик менә нәрсә? Дилбәр, кызым, утыр әле. Әни, Әтиеңнең сиңа сүзе бар. без Дилбәр белән бакчага гына чыгып сөйләшик, ә? Нинди серләрегез бар? Әйдә, кызым. Менә нәрсә, Дилбәр? Син инде олы кыз. Мин зак уйлап, дәванең белән дә киңәшкәч, шундый фикергә килдем. Минем дә яшем бара. Дәванең дә картайды. Миңа әни кирәк түгел. Кызы, син алай кырт кисәргә ашыкма әле. Соң, мин гомерем буе буйдак булып яши алмыйм бит инде. Өйдә хуҗабикә дә кирәк. Соң мин бар. Дәвани. Дилбәр, ир-атның аның хатыны да булырга тиеш. Әни. Кызым, әниңне бит кире кайтарып булмый. Үлде ул. Юк, әти. Үлмәде ул, үлмәде. Дилбәр, кызым, син мине бер дә аңларга теләмисең, ә? Миңа яңа әни кирәк түгел. Кызым, мин әниңне яраттым. Яратам, тик бит. Соң шулай булгач, мәхәббәт берәү һәм мәңгелек булырга тиеш ди Дәвани. Эй, кызым, мәхәббәт ярату белән генә яшәп булса иде икән ул. Яшәтә дә инде ул кешене, әти. Ярар, җитте, кызым. Йомырка тавыкны өйрәтми, мин ничек әйттем, шулай булыр. Ул безне айырачак. Дилбәр, кызым, бер дә белмәгән, күрмәгән кеше турында ничек син шулай бәя бирә аласың, ә? Соң сизәм, әти, сизәм. Ярар, кызым, ачуланма. Мин карар кылдым, шулай булачак. Я балам, булды. Тынычлан. Әтиеңне дә аңларга кирәк. Аңлый алмыйм мин аны, Дәвани, аңлый алмыйм. Күңелем терсен. И бала. Ходай Тәгаләнең язганыннан узып булмый шул.
Biz күрәсен, кеше күрмәсен.